Хәтердә уйыла күп нәрсә. Онытыла иң матур яз, кышлар. Онытылмый үзенең иңендә ил данын күтәргән язмышлар. Исәнмесез? Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Бүген сезнең белән мин, Айнур Баян. Батырлар үлә, исемнәре кала. Халкымның бөек язучысы Гадел Кутуй да 1942 елны туган илен якларга дип фронтка китте. Яу кырында ул дошманнарга каршы корал белән генә түгел, үзенең каләме белән дә көрәшә. Фронтта журналист буларак та эшли. Бик күп орден, медальләр белән бүләкләнә. Ләкин Гадел Кутуйга туган иленә әйләнеп кайтырга насыйп булды. 1945 елны Польшада Згеш шәһәренең госпиталендә каты аурудан соң, җиңү көненнән соң вафат була. Һәм шунда җирләнә. Гадел Кутуй безгә мирас иттереп бик күп әсәрләрен калдыра. Тапшырылмаган хатлар, Рөстәм маҗаралары, Илһам, Сагыну нәсере һәм башкалар. Гадел Кутуй сагын. Мин чит илдә хуш исле чәчәкләр, матур гөлләр исә. Ләкин күпме генә иснәмим, барыбер һава җитми. Сулыш кысыла. Гүя үз илемнең инҗе чәчәкләре түгел, аның әреме дә миңа бүген шифа булыр. Сагындым. Бик сагындым сине, туган. Мин шаулап аккан елгалардан, тирән куюлардан алып сап салкын су эчәм. Ләкин күпме генә эчмим, сусавымны баса алмам. Мин горур атлыйм. Чөнки чит илдә мин әсир түгел, җиңүче булып йөрим. Миңа һәр йортның ишеге, һәр йортның капкасы ачык. Ләкин минем берсенә дә керәсем килми. Мин Берлинга ашыгам. Берлинга мин шиксез каты ачу белән барам. Без майданга керәбез. Поляк яшьләребезне үзләренең иң матур җырларын җырлап каршы ала. Ләкин минем күңелем еракта. Мин үзебезнең кызыл майданыбызны сагынам. Һәм туган илемнән килгән хатларына укыйм. Сагынасыңмы дип сорыйлар. Минем бугазыма төен тыгыла. Сагынмаган дуслар, кайда ул? Сагындым. Бик сагындым сине, туган. Чит илдә җиреп мин ачык аңладым. Әдәм баласы өчен үз иленнән дә изгерәк, үз иленнән дә кадерлерәк, үз иленнән дә матуррак ил юк.